Сәләму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте, бәрәкәте булсын. Ниһаят, Аллаһ Тәгаләнең нуры, бәрәкәте белән мул булган Бәраәт кичәсе дә якынлаша. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам шушы кичәне бик нык изгелекләр белән мул кылырга тырышкан. Хәтта хәдисләрнең берсендә килә, Гайша анабыз төнне уянган иде. Һәм Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам сәҗдәле килеш дугада иде. Бераз вакыт көтеп, Пәйгамбәрбезнең сәҗдәдән башы күтәрелмәгәч, Гайша анабыз куркып куйды. Пәйгамбәрбезнең исәнлеге каушалдымы, яки җанын бирдеме дип, ул кулы белән Пәйгамбәрбезгә тидерде, аның баш бармагына тиерде, һәм Пәйгамбәрбез ул баш бармагы белән селкеткәч, Гайша анабыз Пәйгамбәрбез исән-сау, имин дип аңлады. Һәм Пәйгамбәрбезнең шушы озак вакыт килеш намаз укуын күргәч, гаҗәпләнеп сорау бирде: "Я Расулуллаһ, нишләп шушы кичәне, шушы төнне син шул хәтле күп намазлар белән аерып торасың?" Һәм Пәйгамбәрбез әйтә: "Шушы кичә бик изге кичә. Шушы кичәдә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте җир йөзенә төшер. Һәм бөтен җирдә Аллаһ Тәгаләнең нуры балкып торыр. Һәм шул ук мизгелдә Аллаһ Тәгалә бәндәләренә карар. Тәүбә итүче, гөнаһлардан арынырга теләүче бәндә булса, Аллаһ Тәгалә аны шул ук мизгелдә гафу итер, кичерер. Аллаһ Тәгалә аны гөнаһларының караңгылыгыннан арындырыр, Алла белсә." Һәм хәдистә шулай килә: "Иллә дә мәгәр ачуны тоткан, ачулы булган һәм башкаларга начарлык теләгән кешеннән башка. Әгәр дә кеше күңелендә авырлыкны, башкаларга карата үпкәләүне, башкаларга карата рәнҗеш халәтләрен, сыйфатларын, хисләрен күңелдә тотса, ул вакытта Аллаһ Тәгалә аны шушы бәрәкәткә ия булдырмас. Һәм башка хәдистә Пәйгамбәрбез әйтә: "Кем дә кем гафу итә белмәсә, Аллаһ Тәгаләдән дә гафу итәчәк икәнлеген көтмәсен." Менә шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, шушы бәрәкәтле кичәдә, Бәраәт кичәсендә күбрәк изгелек кылыйк һәм тырышыйк безне кайвакыт бәлки рәнҗеткән, авыр сүз әйткән, бәлки авырлык китергән кешеләрне гафу итәргә. Аларга бәхет, сәгадәт, шатлык теләргә. Һәм Аллаһ Тәгалә тарафыннан да ул бәхет, сәгадәт, шатлык, сөенеш нурлары безгә һәм безнең тормышларыбызга да кайтачак, Алла белсә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә шушы кичәне изгелекләр, игелекләр белән мул кылырга насыйп әйләсен. Шушы кичәне аерым менә шушы намаз укыгыз дип генә әйтелмәгән. Пәйгамбәрбезнең сөннәте буенча шушы кичәне күбрәк изгелекләр, игелекләр, гамәл, гыйбадәтләр белән, күңелебезгә хуш булган гамәл, гыйбадәтләр белән мул кылырга насихат ителгән. Коръән укыйбыз икән, Коръән укып, дуга кылабыз икән, дуга кылып, зикр әйтәбез икән, зикр кылып, ул кичәне мул кылыйк, изгелекләр белән тутырыйк һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, Алла белсә, ия булырга насыйп әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.